уртача бер 500-ге якын кеше бар бүгенге көндә дөньяда. Аларны тюркологлар исемлегенә дә кертеп була әлбәттә, әмма менә безгә ничек эшли алалар, керә алалар. Без нәрсәләрдән площадка үзебезне күрәбез. Безнең күп кенә басмаларыбыз бар. Менә үткән ел 15 басма булды. Менә безнең институтның сайты монда билгеле. Татаравет бар иде, аның латин хәрефләре белән дә ансы сайт бүген көндә тора. Кіріп қарай аласыз, әмма поддержкасы бара рус хәрефләре, кириллица хәрефләре белән. Анда библиотека деген. Сіз анда кіріп, тарих институтының 90% менә яңа гына чыккан китапларны шундук PDF-ны ала аласыз, укый аласыз. Тарих институтының бу айрым сәясәте. Аннан бар безнең булар адреслар менә бу Голдхорды. Монда да кирсәгез, монда интернет кіріп күрсәтә алсагыз, әгәр дә булса кирегез менә Голдхорды. Анда бар безнең журнал Золотарнинское обозрение. Бүген инде сез беләсез, Scopus, Web of Science, әйме булар мөһим барсы өчен дә. Менә ул журнал Татарстанда гуманитар профильләр буенча иң беренче кирде. Бүген көндә Татарстанда 7 журнал Scopus'та, Web of Science'та ничә икәнен әйтә алмыйм. Әмма без менә бүген көндә нинди база барсына да кергәнбез. Анда басыла безнең дөньяда иң зур галимнәр. Ул журнал чыга һәр кварталның соңгы көннәрендә, һәм чыгу белән аның сез шундук PDF-ын күрә аласыз. Менә goldhorda.ru-га кергәндә. Анда ул кырыйда бар Золотарнинская цивилизация дигән ежегодник иде ул безнең еллык 10 номеры барлыгы чыкты. Аны да PDF бөтенесен аласыз. Һәм шулай ук нумизматика Золотой Орды барлыгы 6 номер чыкты, аны да ала аласыз. Һәм яңадан баранда иң аста издание центра. Менә 2007-дән бирле инде без 3, 5, 15 китап елына басабыз. Менә алар барсы да анда бар. Барсында PDF-ны ала аласыз бүген көндә. Ну шулай да мин сезгә бүләкләр алып килдем бүген. Берсе монсы безнең институтның флешкасы, монда 7 томлык татар тарихы һәм хәтерләгәнем кадәрле Золотая Орда мировой истории. Менә бу Оксфорд университеты белән эшләгән организаторлар булышса, кем иң яхшы студентмы дип ничек сезне әйтергә кирәк инде. Аларга бүләк итәрбез. Аннан соң сезгә бүләккә Абу Бакыр Каландарның Каландарнама, бу Богослов иш. Шигырят шикелендә шунда эшләнгән, русча тәрҗемәсе. Кызганычка каршы 1-2 өлеше кермәде, но аңлатырмын әгәр дә. Аннан соң немец галиме Бертольд Шпулерның бик заманда мөһим булган эш 2 штук алып килдем мин аны. Һәм бу безнең бер каталог. Монсы инде организаторларга бирим, монда бөтен безнең чыккан ниләр, нидә дә бар, интернетта да бар. Аннан соң менә мин әйткән безнең бу журнал 13-нче номер һәм 18-дән алып килдем. Буларны бүләк итә алабыз. Һәм менә шушы әйткән Золотарнинская цивилизация, менә ул нинди зур, монда бөтен галимнәр. Менә буларны әлбәттә укырга мин инде бу минем эшем, минем ипием булгач тырышам барсында укып бетерергә. Укып бетерү дә авыр әле аларны, чөнки чынында күп языла. Ул бер яктан әлбәттә татар тарихы өчен нигъмәт инде, шул хәтле күп кеше яза. Чөнки без 7 кеше генә нәрсә язалар иде, әйме. Икенче яктан менә аларны аңлау әлбәттә авыррак булачак. Мин сорыйсым килә, монда тарих факультетын бетергән кешеләр бармы? Организаторлар гына, әйме. Менә тарих факультетын бетергән кешеләр шундук аңлый ала инде. Тарих фән. Бәхәс бара, фән түгел тегесе. Әмма менә бу аудиторияда миңа организаторлар кушты инде сәяси тарих башта бер төрле период, аннан икенче, аннан батуга төшеп киттеләр. Шуңа күрә мин үземчә алып барыйм, әмма берничә теге установка шикелендә фикер әйтәсем килә. Ни өчен? Менә чөнки монда аудитория кызыксынган аудитория, татар тарихын өйрәнергә тели, аңларга тели, белергә тели, әйме. Менә Миркасым абыйның бер сүзе бар иде. Шундай заман китте ди, 3 юнсез китапны укый да, 4-нчесен үзе яза. Бүгенге көндә Facebook'та, башка җирдә без аны гафу итегез инде үзара тилеләр дибез. Менә безнең макаләшәгә әйтик, бренди популяр да. Аста китә анда Булгарны, әллә нәрсә, без анда безнең язган укымыйлар да, үзара. Китте сугыш талаш, бер ягыннан башкорт кирде, чуваш кирде, казак кирде, әллә нәрсәләр каланып бетәләр. Без комментарийны укып булмый. Әмма икенче яктан бу нәрсәне күрсәтә, бик каты кызыксына кешеләр.
әмма кешеләрнең күп башы бутала. Ну, гафу итегез инде, тарих фәне ул гуманитар һәм менә сезгә лекторлар булаймы, Ленар булды дип тагын кемнәрдер була. Һәркемнең үз фикере бар. Без бөтенебез берләшеп бер төрле юлда фикер йөритә алабыз, әмма кайсы бер период, кайсы бер процесска дискуссия булырга мөмкин, һәркемнең үз фикере булырга мөмкин, әйме? Бу нормаль бер нәрсә. Әмма ул галимнәр дәрәҗәсендә калса, проблема юк. Әгәр дә инде халык дәрәҗәсенә төшсә, аңлый алмыйлар. Ни өчен? Нәрсәдән дип әйттем, тарих фәне ул фән. Менә моны алай кабул итәргә кирәк. Мин укыдым да, аңладым да, менә үз фикерем шуннан ук. Юк, кардәшем, үз фикереңне әйтә алмыйсың. Чөнки тарих фәне күп дисциплиналарга корылган, соңында бер фән буларак берләшкән. Эчендә бар. Менә тарих факультетын укыганнар вид дигән дисциплина бар, әйме? Вспомогательные исторические дисциплиналар диләр. Нумизматикасыннан, төрле эпиграфикасыннан, источниковедение бар әле ул, внутренний критик источника бар, внешний критика бар, әйме? Кеше аларны аңламый да. Внешний критикасы алдың бер төрле кәгазы, монсы кайдан табылган. Внутренний критиканы бик әз кеше генә эшли ала. Ние? Чөнки аның беренчедән бик апшир гыйлеме булырга тиеш. Аннан соң һәр чыганакны эшли алмый. Һәр периодның 2-3 кешесе галим булырга тиеш. Мәсәлән, безгә киләр, менә шуның буенча фикер әйт әле, менә шуның буенча интервью бир әле. Сорау башланып китә, теге университет галимнәре лекция укып өйрәнгән инде алар, күп әйбергә фикер итә. Тикшерүче алай эшли алмый, чөнки ул бер темада мөмкин кадәрле теге периодлары ниләре чыкмыйча анда тикшерә, ул аның буенча иң супер. Кырыйларга чыгарга курка. Ул шундый була башлый инде. Ние? Чөнки карый ул анда тикшерә, монда ул кадәрле күп әйберне белергә кирәк ки, ул кадәрле күп методиканы белергә кирәк ки, ниндидер бер фикер йөртергә. Бер галим, әгәр дә бер тикшерүче үз темасында бер җөмлә әйтә икән, ышаныгыз, ул чыганакка таяна, гыйлеменә таяна, интуициясына таяна. Белмәгән дилетант ничек әйтә? Ул ала да, менә фикерем шулай. Менә Идел Булгары булган бит, менә бөтенесе булгар, менә сез татарис әллә нәрсә, китә үзара талаш. Фәннең элементар әйберен аңламый, элементар әйберен белми. Шуңа күрә сез инде тарих фәнен өйрәнергә телисез, тырышасыз, өйрәнәсез. Мөмкин кадәрле менә бу калып, аны без утыртмаганбыз, аны поколениялар. Әйме, килгән бер поколение өсти бара. Казан школасына өсти бара. Менә һәркем ул фикерне өсти бара. Менә диссертация язганда кеше әйтә, минем бу тема буенча шушындый кешеләр, шундый галимнәр тикшергәннәр, шундый сораулар куйганнар. Ул шундый сорауларга җавап бирә алганнар. Шундыйларына бире алмаганнар, постановка вопросы гына булган. Мин шул сораулар, алар бире алмаган, алар биргәннәрне я да исбатладым, я да киридән карадым. Алар җавап бире алмаган әйберләргә җавап бирдем һәм үзем дә шундый сораулар куйдым. Менә бу шулай булырга тиеш, фән шулай шөгыльләнә. Ягъни бер алдың да яңача гына итеп булмый, ул базага таянып эшләнелә фән. Шуңа күрә сезгә бераз бәлки аңлашылмаска да мөмкин менә бу китапларны укырганда, әйме? Кызганычка каршы популяр язу китаплар буенча, ну, ул безнең бер яктан минус, но икенче яктан теге объектив минус, чөнки менә мин үзебезнең теге фәнни сотрудниклар ягына карап әйтә алам инде, алар нык каты тулганнар. Ниндидер бер популяр язарга вакытлары юк чынында, дөресендә. Әлбәттә без язабыз, служебныйлар язабыз, президент каядыр китә анда язабыз, монда язабыз, нәрсәләр генә язмыйбыз, бөтен нәрсә төшә, фән, ягъни һәркем бер нигәндән тели бит. Шуңа күрә галимнәр әлбәттә тулы. Без инде менә картайганрак абзыйларга әйтәбез, языгыз инде бераз популяр, халыкка бирә кирәк. Менә буларны уйламаган, ала да менә, ай безнең бабайлар шулай, менә булар күп нәрсәнең дә китә, әйме. Аннан соң процесслар нәрсәдә менә тел үзгәрә, дин үзгәрә, әйме. Җәмгыять үзгәрә, структура үзгәрә, бик күп әйбер буларны карамасаң, шулай аңлый алмыйсың, ни өчен җәмгыять, ни өчен җәмгыятьнең идарачылары бу карарларны кабул итте. Буларны аңлар өчен, менә бу якларын аңларга кирәк. Ни өчен? Әйтик, Үзбәк хан ислам диненә бөтенесен күчерде дип әйтик, әйме? Ул бит уйланып эшләнелә. Һәм проблемалар да булганын да күрәбез. Бәлки кирәк иде дибез, мәсәлән, төрле сораулар бирәбез. Ни өчен? Алар да бит уйлаганнардыр. Менә бәлки әкренрәк кирәк иде, бәлки булайрак кирәк иде. Юк, кинәт эшли, ни өчен? Сәбәпләрен соңына аңлатырмын. Менә бу карарларны кабул итә. Димәк ки, мәҗбүр иделәр андый карарны кабул итәргә. Ни өчен мәҗбүр иделәр? Менә тарихчы уйлый башлый, китерә төрле якларыннан. Ягъни бу процесслар җиңел генә була алмый. Әле әйтик, менә бөтенебез
Иң әзеннән үзебез яшәгән, бәлки уйлап карасак, 90-нчы елларныкын гына алсак та, әйме, без уйлыйбыз, бөтенебез, әйтик ул вакытта Ельцинны сүгәләр дип әйтик, әйме, дәүләтне сүгәләр. Аннан соң бүген документлар ачыла, ни өчен ул шулай кабул иткән? Мәҗбүр калган, монда шулай булган, әйме. Дөньяда карар кабул иткәннәр эштәге төрле процессларны уйлаган. Без аларны белмидек, әйме, фикер йөртәбез. Шунда менә комплекслы карый алмыйбыз аларын да. Монда урта гасырлар турында сүз бара. Шуңа күрә тарихчыларның эшләрендә сез күп вакытта күрәсез. Видимо, наше предположение, күп ниләрдә китерә. Утверждать итү бик авыр тарих фәнендә. Калды ки урта гасырларга, бүгенге көннәр өчен дә авыр. Менә бу әйберләрдән килгәннән соң, мин сезгә генә срез ачарга теләдем инде җәмгыятьнең, һәм бу менә сәяси тарихта булай гына булмый. Ни өчен менә карарлар кабул ителә, ул төрле комплекслардан карарга кирәк. Менә бу әйберне китерәбез. Икенче яктан Алтын Урданың әлбәттә эчке тарихын, сәяси тарих һәм мәдәният, кешелек тарихын карасак, аның үз чыганагы кирәк. Алтын Урданың кызганычка каршы бер проблемасы бар. Бераз менә башлангыч чоры буенча Кытай чыганаклары 14-нең башына кадәр әлбәттә соңракта бар, әмма Кытай чыганаклары күбрәк берне бутап яза, мәсәлән, Үзбәк хан вакытында бөтенләй бутап бетергәннәр инде. Нигә? Чөнки Юань империясы әйтик, Юаньши улаларның тарихы, әйме, Юань империясы биткәннән соң Китайның традициясе буенча бер династия биткәннән соң аның тарихын язалар. Әлбәттә уже вакыт үткән, алар күбәйеп онытылган, буталган. Менә башлангыч чорын әлбәттә ул яхшы чыганак. Аннан соң гарәп чыганаклары. Гарәп чыганаклары күбрәк инде я ел язма, я килгән документлар нигезендә, мәсәлән, Калкашанди кебек алган ханга ул вакыттагы султанга тәкъдим иткән, килгән ниләрдән документлардан караган, җибәрелгән хатлардан караган. Я да инде сәяхәтчеләр тарихы. Менә мин бардым, күрдем, кайткач яза инде уланы. Фарсы чыганаклары алар теге күбрәк элемтәдә булганнар. Шуңа күрә фарсы чыганаклары байрак. Төрле периодларында инде әлбәттә бигрәк тә шулай башлангыч чорларында һәм Шыңгызыйларның менә дәүләте Хулагулар була Иран инде бүгенге территорияда, әйме. Иран нинди территория? Фиксировать итәргә ярата, тарихны язарга ярата торган җир, әйме, бөтен нәрсәне фиксировать итә. Шуңа күрә алар фиксировать иткәннәр дә Рашидаддиннан шуннан, бөтен шуннан. Хәтта менә бөтен генеалогиясы да Рашидаддин Шуабы Паджгана дигән 5 нәселнең генеалогиясы, шәҗәрәсе дигән ул язган, мондагылар язмаган кызганычка каршы. Аннан соң рус чыганаклары, Европада берничә латин чыганаклары, инде иң яхшылардан санала, чөнки алар теге европейцлар бит. Алар һәр нәрсәне фиксировать иткән, уйлаган, шпион булганнар күбесе, чөнки курыкканнар, теге алар шундук сорау куйганнар. Булар безгә килеп җитәрме, безне басармы, нәрсәсе белән бездән көчлеләр булар, нәрсәне булардан алалабыз, анализлаганнар, сорау биргәннәр яхшы иттереп. Шуңа күрә латин чыганак әлбәттә ул бөтен вакытны алмый, бигрәк тә шулай башлангыч чорына, соңыннан инде интерес әзәя. Соңыннан рус чыганаклары ның бер ягы нәрсә белән бар. Менә руслар да тиз фиксировать итми, соңыннан бөтен нәрсәне фиксировать итә, теге документ шикеллендә. Шуңа күрә 16, 17, 18ләр яхшырак. Аннан алдагылары инде ел язма. Ел язманы кем яза? Поплар яза. Әйме. Попларны инде үзегез беләсез, бик күп әйтеп бетермәгән, үзенең максатлары бар, ние бар, әйме. Яратмау да бар, башка нәрсәләр күп әйбердән чыгып, бик объектив язмаганнар дип. Әмма конкрет әйбер, әлбәттә ансы объектив. Менә оценочныйын алып ташлый белергә кирәк. Аннан соң инде рус тарихында идеология утыра. 16да бик каты, 15тә башлыйлар, 16да каты итеп утырдылар. Һәм менә ул вакытта беләсез, Госманлылар көчәеп китәләр, бөтен илне басып ала, бигрәк тә Балканнар менә православиянең иң теге уртасы, иң яхшы, иң беренче утырган җирләре, бигрәк тә болгар, сербларны әйтсәк инде, ул алар дәүләтләрен югалта. Греклар уният шуңа күрә бик кабул итеп бетерелмәгән, һәм алар реванш теләгәннәр әлбәттә. Кая китә? Менә бөтен җирдә православ иле бетте кебек, Эфиопиягә китмиләр бит. Руска киләләр хезмәткә. Хезмәткә киләләр дә төрле китаплар язалар инде. Һәм анда менә Кушкин әйтеп сөйли иде. Менә ул яза инде. Бату килде, Мәскәүне алды. Мәскәү ул вакытта бер авыл булса да әле. 38 монастырьны җимерде. Яза инде.
О, мына СССР буе bir 150 ел язалар. Менә бит Мәскәү нинди зур булган. 38 монастырь булган анда. А калды ул карыйбыз Иосиф Флавийдан алганда, викинглар турында теге 10 гасырда Константинопольны алалар да, руссы викинглар урынына татар сүзен куйган, а Константинополь урынына Мәскәү сүзен куйган. Менә ул bir 20 ел, 15 елдыр әле бәлки, менә бу чыганакларны тикшергәннән соң ул аңлашылды. Ну, шабаш кешеләгән инде килгәндә урыска. Менә мин сезгә тарихын язып бирәм. Менә Куликова сугышайма, сербский Александрия бар. Александрия дигән ул Александр Македонский Искәндәрнең. Ул жанрда бик күп бигрәк тә Балканнар яратканнар инде ул жанрына. Менә ул да килә дә Куликова сугышы, Шәләби. Шәләби татарда күргән ишеткәнегез бармы? Юк. Тикшереп карыйк, ну ярар, бәлки булгандыр. Күбрәк төректә Шәләби бараймы? Бөтенесе Шәләби, һәр икенчесе Шәләби. Урыста менә бу китергән Бронскийлары бөтен юк, беркемдә дә тарих белән әйтелми. Тикшерә башлыйлар. Сербский Александриyaдан алынган менә бу сказание Куликовым полеме. Аннан соң ике кешенең сугышуы безгә характер әйберме? Юк. Бездә андый нәрсә юк. Бездә алай әйтеп торманы. Ул Балканда. Менә ике кеше көч сынашканнар, ну, теге психологик яктан ни дип. Менә бу документлар шулай эшләнелгән. Шуннан соң килдек, зур булмаган рольне алып тора төрки чыганаклар, кассетаны перемотайтам, нитегез логиканы җибалтмагыз. Төрки чыганаклар. Төрки чыганакларда инде менә ярлыклар ниләр белән китереп була инде, алар күбәйберне кызганычка каршы безгә аңлатмый. Ә менә шын тарихын, тулы тарихын дип әйтик инде аңлата аларды. Алар кызганычка каршы 16 гасырдан гына башлана. Аның да яртысы. Иң беренче очракта әлбәттә Үтәмеш Хаҗиның Кара Таварих, Шингизнамә дип билгеле. Мин сезгә менә бу адресын әйттем бит, кирип монда менә издание центры дигәндә Үтәмеш Хаҗины кирип PDF-ын укый аласыз, зур түгел. Без аны табып, тәрҗемә итеп бастырдык, русчага тәрҗемә ителде. Менә ул инде 16 гасырда артык Алтын Урда юк. Ханлыклар җимерелгән, әмма менә теге безнең үткән тарихыбыз дип алар тырышалар, күрсәтәләр һәм ул вакыттагы күзлектән төрки татар кешесенең менә тарихка бер оценкада бәя бирәсе килгән. Бу бик кызык, Урта гасырда ул вакытта. Ние? Чөнки ул ерак түгел ул периодтан 150-200 еллык кенә. Без күбрәккә ерагракбыз. Шуңа күрә безгә менә аның психологиясе ул бары бер 100 ел, 200 ел вакытта әллә нәрсә аерма юк ул вакыт өчен, менә бүген көндә генә без 10 ел поколениялар аермасы бер-беребезне аңламыйбыз, балалар безгә динозавр дип карый, Мин димен, синең балаң сиңа да динозавр дияр, күбәйтмә динозавр димен. Күбрәк гаджет аңлый, Ул вакытта әле бер-берсенә якыннар. Шуңа күрә менә аның теге именно оценочный менә шундый бәя бирү бик мөһим. Аннан соң килә Абулгази. Абулгази инде күптән эшләнелгән, әмма шунында бүген көндә әле яңадан оригиналыннан эшләнелмәгән. Абдулгафар Криминың Умдатул Ахбар аны да без эшләп чыктык. Мин аны кызганычка каршы алып килә алмадым, чөнки ул госпрограмма буенча чыкты. Тиражы таратылмый, тарих институтында бар. Әмма бераздан PDF-ын куярбыз, Алла бирсә. Аннан соң Таварихи Гүзидей Нусратнама менә ул Лондонда сакланыла, иң яхшы списогы. Кызганычка каршы без аны бу ел ала алмадык, чөнки госпрограмма керттек тә, рубль уйнап тора. Бухгалтерия үткәрмәде, фунт шундый менә тилелек инде әйтеп булмый. Кызганычка каршы ала алмадык. Әмма аны алып, Алла бирсә, без аны барыбер эшләргә телибез. Менә бу төрки татар күзлеге дип әйтик. Менә бу шикелдән карап әйтә аласыз. Аннан соң монда китаплардан карарсыз, Роман Хаутала, ул Финляндиядагы галим, бездә эшли. Менә ул латин чыганаклары белән эшли. Беренче томы шулай бар. Нәкъ менә Бату вакытындагы Шыңгызхан Бату, менә ул вакытны алдык. Бүгенге көндә ул икенче том үзбәк хан буенча эшли. Латин чыганаклары гына. 99% бөтенләй билгеле булмаган чыганаклар иде. Калын китаплар шунда 500-600 битлек. Менә аларны укып бу шикелдә карый аласыз. Менә кыскача гына мин сезгә пласны бирдем. Арыдыгызмы? Сәяси тарихка күчкәнче. Менә нәрсә әйтәсем килде? Менә
Дөньяда кешеләр белән күп аралашасыз, теге сетьләр нәрсәдә. Ашыкмагыз бәя бирергә, ашыкмагыз тарихчыларны тиркәргә. Ашыкмагыз, менә мин шулай уйлыйм, менә булай, менә китте инде бәхәсләр. Андый наданлык ул шунында. Шуңа күрә кермәгез, өйрәнегез үзегез өчен. Никәтле өйрәнеп аласыз. Әгәр дә инде бер тикшерүче, бер кызыкны буласыз икән, бер шәхесне, менә просопография диләр, нидә, әйме шәхес тарихыннан кереп китәләр. Бүген дә бик модный бер. Аннан соң повседневный жизнь диләр, әйме бик модный. Ул вакытта нәрсә белән яшәгән, нәрсәне әйткән, менә бүгенге көндә Институт российской истории менә раннан аларда бик каты тырыша, менә хатын-кызлар ул вакытта ничек булганнар, әйме туалет темасы, кухня темасы, кием темасы, бөтенесе менә булар бит кызык барсы да, менә аларны да аңлаганнан соң гына ул кешенең фикерләү дәрәҗәсен башка нәрсә, буларны аңлап булай, менә бу якларында карай кире аласыз. Үзегез дә теләсәгез, әлбәттә без һәр вакыт менә эшлибез, безнең бер як нинди ягыбыз бар. Кешеләр килә, кызыксына, мин дә менә ниндидер теманы алып эшлисем килә. Әйдә эшлә, мин 1-2 ел йөртәм ул кешене. 60-70% түгелеп кала, аннан калганы эшли, чынлап та ниндидер менә бигрәк тә нумизматлар, бу мәсьәләдән нумизматика ул наркотик кебек инде. Ул акчаны укый башлый, аның полиграфиясы да икенче. Мәсәлән, мин гарәп хәрефләрен укый алам, полиграфия, мин монда күрмим Чингис хан язылган дим. Менә бит хәрефләр шымында, гымында, зымында, аны ничек берләштерергә, ул эшенә погружение булырга тиеш. Нумизматлар менә әйтик Френ монда килгәндә, Германиядә ул вакытта әйме. Монда күрә шул кадәрле күп акча табыла Алтын Урданыкі. Юк ди, мин Германияга кайтмыйм, теге сыйты тормышка. Монда калам. 2 миллион монета караган. Төшенә аласызмы? Уларны определяй иткән. Әле ул вакытта добыча булган. Менә Елизавета Батыршаның хатында күрә аласыз. Менә минем дус урысларым бар Булгарда. Алар мөселман акчалары табу белән шөгыльләнәләр ди. Пут белән табалар. Төшенә аласыз, Булгарны ничек талаганнар? Сарайны ничек талаганнар әйтә алабыз. Әле бу түгелгән акча гына, объемнарны күрсәтер өчен генә әйтә алам. Әз генә теге ял иттереп алырга теләсәк, менә әйдәгез сорау-җаваплар булса, 1-2 сәяси тарихка күчкәнчә, мин вакытны аскар ничек. Һәм әйләндерсәк миңа бирдең, әйме? Кайда анда карталарны күрсәтеп чыгарбыз. Бу бездә калган ниләр? Бу карталар менә 4-нче том татар тарихына ясалды. Монсын сезгә сөйләгәннәр, менә бу Алтын Урда территориясе, менә бу торсын. Әйдәгез нинди сорау-җаваплар берничәсен хуҗаларына бирик. Монголлар, которые смешались, да? Нигә безнең ДНК-да вот монгольский кон бит С. Нигә? Или onlar не были монголами? Может, они монголы были? А просто исеме монгол, а үзі как будто бы турк. Ну, бу сорау миллион тапкыр бирелгәндер инде. Миллион тапкыр җавабы кыска гына бирәм дә тиз генә китик. Иң яратмаган сорауларымнан. Ну, яхшы сорау, дөрес. Чөнки шул кадәрле менә бу кешеләрнең башын бутау дигән сүз. Монгол гены дигән сүздә S-ны аңлыйсыз инде. Ул бүгенге көндәге монголларга хас, чынлап та бүгенге көндә шуны әйтәсем килә, хәтта Утрау милләте, Япон милләтендә дә бер генә гаплогруппа юк. Менә бу шул кадәрле кеше башын бутый торган әйбер. S, мәсәлән, 70 мең еллык, R1 25 мең еллык мутация киткән әйме. Без язма тарих 4 мең еллык примерно нәрсәләрдер сөйли алабыз. Аннан алдагы палеонтология һәм бу менә археология нәрсәдер. Фикер йөртә алабыз. Примерно менә соңгы 1000 ел буенча без чынлап та нәрсәләрдер фикер йөртә алабыз. Әле аннан соң да күпме буталган бу халык. Монда кеше R1-ны күрә дә 25 еллык булган бабасын. Менә без бит шул дип әйтә. Әйтик, Башкириядә R1B күп булган, менә без англичаннарның туганы дип әйтә. Менә яда монгол гены ди, фин гены ди, N дип әйтә. N-да төрле бар, Төркиядә бар. Менә бүгенге көндә Төркиянең гены гына дип беркем дә әйтә алмыйбыз. Менә ул вакытта курганнар бигес нидиләр, булганнарында Q да бар, R1 да бар. Ну, күпчелек N һәм R1. Безнең Шиһабуддин Мәрҗани мәсәлән нәселен тикшерделәр, иң борынгы төрки гуннарга тоташа. По крайней мере анда. Шуңа күрә бүгенге көндә монгол S дип әйтү бик дөрес түгел. Ул вакытта Монголия территориясында яшәгән халык S дигән бүгенге көнне просто төшерәсез дә куясыз, мөмкин түгел.
Икенче яктан монгол дигән сүз, башка сүзләр, ул терминнарның үз тарихы бар. Татар терминында үз тарихы бар. Мәсәлән, ул этник тарих һәр вакыт булган татар кабиләсенең. Ну шул ук вакытта политонимда булган, ул гомуми экзонимда булган, ул тышкы әйтүдә төрлечә булырга мөмкин. Төрле вакытларда. Менә СССР вакытында 60-нчы елларда хәтерләсәм, бу сокровенное сказаниены табалар да, иң беренче эш монгол теленә тәрҗемә итәргә кирәк диләр. Монгол телендә бит язылган. Нишләп монгол теленә тәрҗемә итәсез? Чөнки ул бөтенләй башка тел. Миңа мәсәлән башта роман хауталар диләр. Илнур, нишләп инде монгол телендә бит ярлыклар сакланган? Менә хулагуларда. Ну, әйдә җибәр карыйм әле. Тәңре сүзе белән хулагу сүзем, Тәңре сүзе белән, бигрәк кызык икән ди. Мин татар, нишләп соң аңлыйм бу монгол телен? Ул исемнәр белән буталмагыз. Бүгенге көндәге монгол белән ул вакытта монголны бутамагыз. Шыңгызхан күтәрелгәннән соң Ленар бәлки сөйләгәндер. Шыңгызхан күтәрелгәннән соң алар төрле кабиләләр исемендә йөртелгән. Аларны экзоним буларак, бик ихтимал этноним буларак татар исеме дә булган. По крайней мере, менә китайлар аларны татарлар дигән һәм классификациягә бүлгәннәр. Кара татарлардан, Шыңгызхан кара татарлардан. Шыңгызхан күтәрелә, китайларны җиңә башлый, яңа исем алырга кирәк. Дәүләт исем алырга кирәк. Менә Мухали әйтә, без татарлар ди. Без татарлар, китайлар аңа сорый, үзен татар дип идентифицируй итә. Без бүген алабыз да. Юк, алар бит монгол булган. Менә монгол дигән исем 9-нчы гасырда Китай чыганакларында билгеле. Әмма кайда билгеле? Менә бүгенге көндәге Монголия территориясында түгел, менә Манчжурияның өстендәрәк тагында бер 2000 километр ераклыктарак булган бер ниндидер дәүләт булган, Кытай белән сугышкан, әйткән, тарихларына кирип калган һәм кытайларны җиңгән кайчандыр. Менә Шыңгызханга кем бу исемне китергән? Бәлки киданнар, менә циннардан дип, Рыкин дигән бер галим бар Петербургның, ул бу темага яхшы гына берничә макаләсе бар, карый аласыз. Һәм Шыңгызхан менә ул исемне ала да менә без монгол дия башлый. Аның бер определениесе бар, Мәңгил дигәннән дә алына. Мәсьәлә ачык. Аннан килгән менә Костюковның эше бар иде. Килгән, без әйтәбез, монгол килгән дә киткән, ул әз булган. Монгол турында сүз бармый. Урта Азиядан килгән население, халык турында сүз бара. Һәм аларның, әгәр дә материальный культурадан тикшерсәк, яртысы монда килгән халыкның, Урта Азиядан килгән халык. Но бит без монда монгол теле җиңмәгән, төрки теле җиңгән. Менә бу күрсәтә, ул аннан килгән, әлбәттә конгломерат, әмма күпчелек төрки конгломерат булган аңлашыла. Төрки телле дип әйтик. Үзаң төрлечә булырга мөмкин. Китай дип тиргә мөмкин. Урта гасырларны көн аңлаттым инде. Әлбәттә монда килгәч бөтенесенең тагын башыбызны бутыйбыз. Булгар. Ну, булгар. Менә Равил Аби Фахруддинов иң яхшы, иң көчле булгаровед иде. Аның янында бүтән әле кадәр булмады. СССР бу язган булгар. Соңыннан фикергә килә, без татар. Бу показатель булгароведның мондый фикергә килүе. Ни өчен? Чөнки булгар зур түгел. Булгар чынлап та эзле, бу географик зона өчен бик әһәмиятле урын калдырган. Мәсәлән, исламны керткән һәм дәүләт системасын керткән. Ике бер өчен без хөрмәтле ни карыйбыз һәм бик әһәмият бирәбез бу дәүләткә. Этник тарихка килгәндә, гафу итегез, этник тарихка килгәндә бердәм булгар дигән халык оешып бетә алмаган. Эчендә төрдә, менә шуаш телле булган, бөтенесе күрсәтә, менә шуаш телле бит. Булгарда әгәр дә карасагыз, кабер ташлары, мин сезгә әйтә алам, аларның бигәс проценты сакланып калган. Шуңа күрә тулы менә шушлай булган дип процентларга бүлеп әйтә алмыйбыз, кызганычка каршы. Әмма күпчелек булгар шуаш телле. Аны безнең Хөсәен Фәйзханов күрсәтеп калдырган. Әмма шул ук вакытта шунда ук күрә аласыз, бүгенге татар теленнән бәлки әз генә аерылган телдә язылган кабер ташлары бар. Бүгенге көндә иң яхшы эпиграфист, нумизмат Җәмил абый Мөхәммәтшин бар, Булгарда яши. Картайды инде, но иң яхшылардандыр. Менә аның эшләреннән карый аласыз, ул ниләрне күрсәтә. Бу процесслар күп итеп аңлатылган инде. Кемнәргәдер барып җитми кызганычка каршы. Аннан соң, менә ул вакыттагы монголлар инде, аларның бер ягы бар. Кем каршылык күрсәтә, ул халыкны алар таратканнар. Клан системалар төзегәннәр, менә кабиләсеннән таратканнар, татарларны таратканнар, җиңгәннәр дә таратканнар бөтен җирдә. Мәсәлән, Башжигирт, башкорт дип әйтәләр, венгр, восточный венгрларны тараткан.
бүтін жерге таратып бітіргендер. Исеме генә калган географик исем булар. Булгарны да таратканнар. Булгарны каршылык күрсәткән өчен дә таратканнар. Икенче яктан дәүләтле системалы халыклар, шәһәр халкы буларак, аларны урта түбән Иделдә төзүдә, сарай шәһәрләрендә төзүдә дә бик күп кулланганнар. Монда яңа халык килгән, күпчелек килгән. Менә анда күп сорау туа. Нинди халык килгәнсең? Материал культурадан караганда аптырыйбыз нәрсәдә? Менә монда булгар зур булмаган территорияда мөселман, ягында язычник, кайдадыр мөселман культурасы бар. Көнбатыш ягында Куман, Кыпчак, алар христиан влияниесында. Хорезм мөселман һәм восточный Кыпчаклар дибез. Алар мөселманлыкта түгел инде, но мөселман культурасына уже бик якынайганнар. Менә хәзер карыйбыз, Алтын Урда күрелә башлый. Бату хан вакытында ук Урта Идел шәһәрләре шулай мөселман архитектурасы һәм шәһәре булар күпчелек очракта төзелә. Һәм Булгарда бик 5 гектарлы Булгар 150 гектар башта ук, аннан тагын да арта. Моның кадәрле бер авылны булар үстерәләр. Ни өчен үстерәләр? Сораулар бар. Башкала булган дип фикер йөртәбез. Ник халык килгәнсең? Нишләп ул һаман килгәне күпчелеге мөселман булган? Менә аңа әле һаманда җавап юк. Мин бер җавап яздым. Никадәр дөрес булса, бу Восток Кыпчакларны әлбәттә менә китерәләр. Алар утырталар. Менә бу Көнбатыш Сибир ягыннан килгәннәр һәм Хорезм ягыннан килгәннәр. Менә бу халык. Шуңа күрә без башыннан ук буталган, әмма бу авыр бер нәрсә, куркыныч бер нәрсә түгел, бигрәк яхшы буталсын, килсен, әмма туктаган бер җире ул Алтын Урда. Менә моны онытмагыз. Алтын Урдадан соң безнең этник тарихыбызда бүтән бер кабиләдә бер килгән халык та катнашмаган. Бер әмсәрәм үткән булырга мөмкин. Ә менә кабилә буларак, башка ни буларак булмаган. Алтын Урдада biz урта гасыр татары буларак формалашканбыз. Урта гасыр татары ул киң төшенчә, аннан соң ул бүленгән башкаларга да. Инде татар ханлыкларында biz милләт буларак оешканбыз. Аннан соң шундый надан сүзләр ишетәбез. Менә сез Ленин проекты, сезне урыслар шулай атады, сезне ни атаган бабайларыгыз татар булыр баталасы килмәгән. Булар бөтенләй башка процесс. 19-20 гасырда конструкт мәсьәләсе белән бәйле. Ничек аталабыз? Ул Төркистанда бәйле. Ышанмасыз, урыслар өчен дә бәйле, Европа халыклары өчен дә бәйле. Ул вакытта конструктлар, яңа нация төшенчәсе килеп җитә 20 гасырда. Бу процессны, бу булган әйберне аңламаган кешеләр ала да менә урта гасыр белән бәйләп бутап, әллә нәрсәләр бутап бетерәләр. Менә урта гасырда да безнең Булгарда, аннан соң Булгар дигәндә генетик яктан ул нинди әйтә алмыйбыз әле, бүгенге көндә әйтә алмыйбыз. Бүйек ихтимал G дигән G кертелә, һәм әгәр дә алайга карасак, әлбәттә Выборг С. Менә алайга карасак, күбрәк Ульян территориясендә, Татарстан территориясендә R1 күбрәк күпчелек. Аны бәйлиләр инде күбрәк менә бу Бату хан китергән, һәм Көнбатыш Төньяк Кара диңгез ягында Куманнарында китереп тутырылганлыгы. Менә ул як R1, Булгарга бөтенләй катнашы юк дип әйтә алабыз. Әгәр дә Булгарга катнашы ниндидер татарны бүгендә булды икән, менә күбрәк Ульян татарлары, менә анда күбрәк булгарчылык сакланган дигән сүз була. Әмма анда да бер проблема бар әле. Ул G Кавказ ние дип әйтәбез инде. Ул Алтын Урдада да бик каты таралган була. Шуңа күрә алар да әле бу Идел Булгары беләнме, әллә Алтын Урда вакытында килгәнме? Моны да әйтү авыр. Бик күп допущение белән генә әйтә алам. Шуңа күрә менә Булгары да безнеке, татары да безнеке, барысы да безнеке. Алтын Урда вакытында без нукта куярга өйрәнергә кирәк. Әлбәттә перепис килә. Шуңа күрә булгарлык, керәшенлек, әллә кем башны күп бутышаклар әле. Әмма менә нукта безнең бабайлар аны Алтын Урдада нукта куйганнар, татар исем астында берләшкәннәр, кабул иткәннәр, итмәгәннәр, төрле вакытта консервер иткәндә мөселманлык идентичностен алганнар, башка ниләр. Шихабуддин Мәрҗани инде аларга җавап биргән. Динең мөселман әлбәттә, милләтең бит татар. Китерәләр безгә, Тукаебыз да шулай дигән, алар аңламый торган булмаганнардыр бит инде, аңлаганнардыр. Но инде әгәр дә бик каты алар аңламый дисәгез, 1897дә теге переписные бар. Анда бер кемдә үзен булгар дип атамаган. Барсы да татар дип атаган. Вотчинник ни төшенчәсе мишәр типтәр теге сословный булган әле менә. Ансы икенче бер этник түгел. Җавап бирә алдыммы сорауыгызга? Ну, сезгә инде һәм яулыклы кеше намаз укыйсыздыр әйме? Менә бу Абу-Бакр Каландарны аңлатыйм инде. Бу Абу-Бакр Каландар зур бер галим булган. Ибн Батута аны аңлата, менә Корылтай булганда җыелдыкта бик матур Коръән укучы Абу-Бакр кеше дигән бар иде ди. Ул килә Аксарай шәһәреннән, Төркиядән,
Үзбек ханга хезмәткә керә. Крымда иске Крым Салхатта дип аталган ул бүгенге көндә зур булмаган бер поселок шикеллендә инде. Бөтенләй җимерелеп бетерелгән бөтен нәрсә. Шунда бер зур мәчеттә имам булган, тарикатчы булган, каландари булган. Каландарлар турында әгәр дә беләсездер инде, бу гетеродоксный ислам, менә халыкчан дип инде. Ул вакытта менә Шыңгыз хан җимергәннән соң, ислам дөньясы биткәннән соң без менә бүгенге көндә мөселман дигәч нәрсә күз алдына китерәбез. Теге күбрәк гафу итегез, бунда күчемә. Менә Госманлы мөселманны күз алдына китерәбез. Нинди инде? Хатын-кызлар күп иттереп киенгән, ирләр солидный чалма чапаннан, сакал, берсе дә пышный торалар, әйме? Шундый күз алдыбызда. Урта гасыр мөселманы андый түгел. Урта гасыр мөселманы беренче яктан аскетлык күп, икенче яктан менә дәрвиш булып йөргән, ниләрдә йөргән, кычкыра торган зикр әйткән, мәсәлән, Бахауддин Нахшибанди әйткән. Ну, җитәрегез зикр белән генә, әйдәгез цехларга керегез. Төркиядә дә шундай белән. Менә календарьларда да ахи дигән ниләр булган. Мөселманнар яхшырак белә инде моны. Менә ул кеше монда килгән, Үзбәк ханга хезмәт иткән, һәм календарьларның бер ягы нәрсә белән булган, алар аталык булганнар. Аталык нәрсә дигән сүз? Ата сүзеннән инде, бөтенебез белгән. Воспитатель мәгънәсендә. Алар кергәннәр ханнарга һәм аларның гаиләләрендә балаларын тәрбияләгәннәр. Әлбәттә мөселман итеп. Һәм календарьларның бер ягы бар, скрытный булганнар. Менә ул үзенең ул вакытта нилендә китереп алган, бу 5 томлык шушы әсәрне язган. Иң мөһиме ул Алтын Урда территориясында язылган. Үзбәк һәм Җанибек хан турында да бар, Тулук Тимур бар, Крымның. Biz аны русчага тәрҗемә иттек һәм баса алдык. Кызганычка каршы 1-2 глава бүлек кермәде. Без моны Совет муфтиев России белән эшләдек, бастык алар ярдәм белән. Анда теге Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям тугач Иранда җимерелә, Заратустраларның Анатолиядә җимерелә, Иркәү, әйме, хәтерлисез. Менә бу килешмәс РПЦ нәрсә фәлән дип курыктылар да ул глава төшеп калды кызганычка каршы. Менә сезгә моны кешкә генә бүләк сезгә. Только укыгыз. Минем бер шартым бар, укыгыз. Сезгә PDF була инде. Я да безгә киләс. Һәм мин шуны әйтә алам, икенче Алтын Урда территориясында менә ислам, Алтын Урдада ислам диләр. Аның эчтәлеге ничек булгансың? Менә как раз менә мондан эчтәлеген аңлый алабыз. Икенчесе бер Махмуд аль-Булгари бар, Нәҗил Фарадиз, Җәннәт ишекләре, Фирдәүс җәннәт ишеге дип әйтә алабыз инде. Менә аны да Аллага шөкер тәрҗемә итеп битердек. Факсимилесен баскан идек. Уразадан соң июньдә Булгар җыенында без аны тәкъдим булачак Булгарда Алла бирсә. Миниханов кушу буенча ул бик ошады, чөнки Булгарның наполнение юк әйме менә керетергә. Ул анда ансы күбрәк вагазлар шикелендә язган. Мин шулай Совет муфтиев белән дә мин аларга димин, сез бөтенегез укыгыз, бу вагазларыгыз димин. Менә бик ни өчен Абу Бакыр календар язган вакытны алсак, ул вакыт Алтын Урда шәшәк аткан. Ил көчле, бөтен экономик системасы эшли. Аны мин башта ук куйдым. Менә кызыл линия белән анарда нәрсә бара? Анарда бара нәрсә? Иман. Ул әйтә инде иман мөһим, һәм аны аңлата. Ну ул әйтә иман бөтенебездә бар. Ул түбән дәрәҗә. Нинди иман булырга тиеш? Ничә уйлыйсыз? Менә ул җавап бирә. Нинди иман булырга тиеш? Алланың хушына китә, Аллага ошый торган нинди иман? Мөселманнар. Аллаһка гашык белән иман. То есть Аллаһка гашык буласың, онытыласың. Мәсәлән, суфи әйтә: "Аллаһым, мин тезендә утырдым, әйдә синең тезендә куй әле, тезеңне тотыймары." Булай әйтсәң, акыл белән, әйме? Кафир буласың. Шагар әйтергә ярамый. Экстазда әйтә ул, анда ярый. Нирвана берләшә әйме? Менә Абу Бакыр календарга бу әйберләр мөһим булган. Һәм ул корган үзенең тарикатын. Ушакилар дигән, ушак гашык сүзеннән әйме? Төркләрдә дә бүген бар, соңгы 17нче гасырда. Тагын әйтә алам иде, Алтын Урда җимерелә башлагач, алар китәләр Азербайҗан территориясе Кавказдан һәм Бикташиларны коралар, алар бит сугышчы да булганнар шундый. Бикташи һәм Янишер гаскәрен коралар. Менә Төркия белән бәйләнешләр шуны әйтәләр. Җәләлдин Руми белән бәйләнеше бар, үзе белән түгел, улы Султан Вәлид белән ул аны остазым дип атай инде, әйтәем. Анатолиядә бүгенге көндә Төркләр дә белмәгән күп кенә галимнәрнең исемнәрен китерә. Без төрек консулы бар, татарчада өйрәнеп йөрде бит әкем. Аңа хат яздык, аңлатып буларны.
ул безгә интересан değil диде дә, ну түгел икән түгел инде. Менә икенчесе Нагжил Фарадис, Махмуд аль-Булгари язган 14-нче гасырның уртасында вакытны әскәр син не дидем мин нидә хәзер менә ансы язган нинди вакытта шума, сугыш менә мондый ниләрдә һәм Махмуд аль-Булгарига нәрсә мөһим булган? Нәрсә мөһим булган дип уйлыйсыз? Ил җимерелә бөтен нәрсә. Ну, начар мөселманнар булдык, Аллаһ безне наказывает. Менә ул мәгънәдә һәм вагазли инде. Ансы да басылгач Алла бирсә тәкъдим итәрбез. Безнең тарих институтында берничә өлеше сатыладыр, бәлки кирип карый аласыз, анда безнең библиотека бар. Калганнары әйтәм бит, алар зур тираж белән чыгарылмый кызганычка каршы. Шуңа күрә PDF куябыз инде тарала. Хәзер киттек сәяси тарихына, менә сәяси тарихында бу инде әлбәттә карталарда күбәйбер условный, чөнки исторический география дип әйтелгән әйбер бар. Менә шикләрне билгеләү бик авыррак инде кызганычка каршы. Кайдадыр мәсәлән монда Иран белән сугышкан анда язылган мәсәлән Дәрбәнд Алтын Урданык иде, Дәрбәнд ишекләре идеме? Аңлыйбыз, ул Алтын Урданык. Менә бу җирдә әйтик, аны язмаганнар, каян гына беләсең, бүленгәнне. Ну, кайдадыр мәсәлән Шыңгыз хан әйткән шушы елга инде дип әйтә алабыз. Әмма шикләр дә күчеп йөргән ул вакытта да. Шуңа күрә ул вакытта да әле менә Себер дигән, ул Себернең бүген без границалар күрәбез, административ границалар куябыз, әмма ул вакытта ну Себер бөтенесе Себер инде. Шуңа күрә бу условный әйберләр инде әйтик. Менә ул вакытта Ибн Батута әйтә 7 дәүләт бар. Иң көчле бүген көндә әйтик Америка, Китай, Россия кебек көчлеләр дип әйтә. Ул вакытта да менә 7 дәүләт бар дип әйтә, һәм аларның берсе арасында Алтын Урданы әйтә. Алтын Урда дәүләтен. Шыңгызыйлар менә Евразияның ул вакыттагы иң күп экономикасы булган, теге менә цивилизационный зона иң кызык булган җирне кулга төшерәләр, һәм шыңгызыйлар үзләренең менә правила дип әйтик, әйме, буларны куялар. Шыңгызыйларның бер яхшы ягы булган нәрсә, менә алар карыйлар, Шыңгыз хан әйтә инде, без факирбыз? Тирәяклар көчле. Чөнки менә мөселманнар белә инде Пәйгамбәр Фәнсәлләһу алейһи ризыгыз торговляда дейме, алып сату эшегез. Шыңгыз хан да аны аңлаган. Шуңа күрә иң беренче өлеш утырта алып сату эшен. Юлларны ачыгыз ди. Менә күз алдыгызга китерегез. Алтын Урдада бүген свободный экономический зона, менә сөйлиләр, Алтын Урдада булган алар. Мәсәлән, Кара диңгез буенда булган безнең Генуя белән Венеция кирткәннәр, ничә процент алганнар дип уйлыйсыз? 3% алганнар, 4% алганнар. Менә урыслар әйтә инде, бездән татарлар бик күп алган, әйме? Выходны күп алганнар диләр инде, әйме? Бик күп. Менә Пономарев бар иде, үлде инде Андрей Леонидович Мәскәүнеке. Ул хисаплаган иде. Менә ул вакытта корабльләр белән китерәләр, 3% ала. 20,000 дукат ала бөтенесе төшәме, бөтен нидән ди, хисаплый. Урыстан ала 2,000 серебро, 4,000 серебро, төрле фиксированы. Ул вакытта төньяк өлешләр, рус дәүләтләре, алар бик кызык булмаганнар шунда. Ул соңыннан 14-нең соң 15-тә генә кызыксына, аннан соң ул вакытта иң кызык әйберләр әлбәттә Европа белән Китай, Индияны берләштерү, менә бу торговля. Ул вакытта менә шелковый путь дибез, ул әлбәттә условный, анда исеме булмаган инде аның. Менә ул әйберне кертәләр, бу ике шушы линия. Ул вакытта Америка ачылмаган, менә бөтен пряностьлар йөргән. Булган ике линия, берсе менә южный, берсе северный. Кем көчлерәк, шул көчлерәген тоткан. Менә Алтын Урданың иң көчле чагы шушы менә северный Алтын Урда аша Хорезм, аннан килә менә Астрахань, Сарай һәм Крымга китә. Менә шушы җир контрольда тоткан һәм иң төн байлыгы транзитный торговля шуннан алган. Безнең Болгар җирләре ниләр, алар инде күн, меха менә андый бер белән, ул вакытның валютасы дип әйтик инде. Аннан иген керә. Но иген күбрәк әлбәттә менә бу Крым үсте җирләрдән китә. Иген күп саткан Алтын Урда. Алтын Урданың җимерелүе була менә Тимур. Менә юл аска төшә. Аннан соң Госманлылар Генуйлар ниләрне басып ала да, Кара диңгезне ябып куялар монда. Константинопольне алалар да. Алтын Урда кыен хәлдә кала. То есть транзитный торговля бөтен синең менә перестраивать итәргә кирәк. СССР җимерелгәннән соң
Безгә диләр 20 ел перестраивать итәргә кирәк тә. Ул вакытта да шулай, әлбәттә, перестраивать итәргә кирәк күбәйберне, җимерелү. Менә бу шыңгызыйлар, ну, җимерелүенә шундук килмик. Бу дәүләтләрне коралар, правилаларны коралар. 1269-да бу Кыргызстан территориясында Таласта күрешәләр. Һәм бер-беребезне таныйбыз диләр. Бүгенге бу ел без 750 еллыгын шуны үткәрәбез инде. Әлбәттә, Алтын Урданың тарихы 1207-дән башларга була, 21-дән башларга була. Әмма теге юридик бит отталкивать итәргә кирәк, бер дата кирәк, менә ул ничек була? То есть минем шикләрне, минем властьны һәм минем династияны кабул итәргә тиеш бөтен тирәк. Менә шыңгызыйлар берләшәләр дә, шикләрне, династияны, бөтен нәрсәне кабул итәбез, юридик оформляться, курултай кирәк моны эшләйме, җыелышырга. 1269-да ул була. Шуңа күрә без аны 750 еллык Талас курултайы дибез инде. Менә бу ел Алтын Урда форумы сентябрьдә булачак, нәкъ аңа багышланган. Без аны башлап җибәрдек. Дәүләт музее бар бит Кремльдә. Менә анда выставка башланды. Барып карый аласыз. Иң беренче мероприятиелардан дип әйтегәндә менә бу дәүләт тарафыннан ителгән. Рәссамчыларыбызның, артистларның, күп кешеләрнең фикерләре бар, нәрсә белән барып чыгар. Мәсәлән, без Камал театрына, башкаларга барсына да хат яздык. Идегәй спектаклен куегыз әле дип, ну, карарбыз инде, бик теләүчеләр юк, әмма бүген булса бик мин дә барып карар идем, кызык булыр иде. Менә киттек шуннан соң. Ой, бу нидер? 750 еллык Алтын Урданыкы курултай, Талас курултайы. Ой. Аннан соң 7 томлык, ну, ярар идегез киттек. Менә 7 томлык тарихны безнең 4-нче томын мин эшләдем. Һәм анда Астайкин дигән бер картограф бар Мәскәүнеке. Авторлар белән сөйләшеп, мөмкин кадәрле ул вакытта исторический географияны төшенәрәк, ул вакытның ханлыкларының шикләре ясалды. Менә бу Казан ханлыгы. Ну, киләчәктә бераз кайсы бер җирләр үзгәрер, тагын документлар табылса. Менә бүгенге көндә исторический географияны төшенеп, бу темада эшләгән бөтен галимнәр белән киңәшләшеп эшләнелгән иң соңгы ни дип әйтегән Казан ханлыгының картасы бу килеп чыкты. Biraz йөреп чыгам инде барсында. Монсы Астрахань ханлыгы Алтын Урда җимерелгәннән соң. Монсы Крым ханлыгы. Бу төрекләргә әйткән җир инде беләсез. Тарихын сахип берәйне аңлатырбыз. Монсы инде Маңгыт йорты без нойларда дибез. Менә ул үзе дә әлбәттә теге монотон булмаган. Мин ул бу дәүләткә, дәүләттә дип әйтеп бетермим, полития дип әйтәм. То есть дәүләт түгел. Һәм һәр вакыт булмаса да күп вакытта күчмәнлек, башка сәбәпләр аркасында нойларның менә я союзга керәләр дә бузалар. Менә гел шундый була. Шуңа күрә несистемный полития дип әйтәбез инде без. Чөнки менә күпчелек нәрсәдән китерә? Хан юк, төрле бәкләр бар, берләшәлмиләр, бүлешәләр, шундый нидә, шуңа күрә бүлеп күрсәтелгән. Монсы Великий княжество Литовское, аннан Польша белән берләшә. Аның анда бик күп татарлар китә, менә Үзбәк хан вакытында киткәнен беләбез, Алар инде менә бу безнең уйлавыбызча төньягында Кара диңгезнең Куманнар менә христиан влиянисында булган. Үзбәк хан исламны керткәч, алар күбрәк китә инде менә христиан илләренә. Татар буларак, мөселман татар буларак китәләр Туктамыш вакытында ил җимерелгәндә, һәм алар анда сугышалар, Грюнвальд сугышында, башка җирләрдә катнашалар, татарский уланы бик мәшһүр инде беләсезме? Һәм алар анда политияларда коралар. Княжество дип әйтә алабыз инде, Ягалдаевытмы, шундый ниләр. Монсы безнең Сибир ханлыгы да дип әйтәбез, Төмән ханны бүлеп, гомуми әйткәндә инде Сибир ханлыгы инде ул безнең Сибир татарларының. Әлбәттә Сибир ханлыгын Ермак белән генә бетерергә ярамый, ул соны аныклары ниләр 18-нең уртасына кадәр бик яши әле. Монсы безнең территорияда калган, монсы менә безнең Көнбатыш Башкортстан Чишмә ягында калган мавзолей, Хорезмнан китергән исламны таратучылар өчен. Монсы икенчесе, шуннан ук
калганнарын куймаганнар. Алай йөреп чыктык. Сәяси тарихка килдек инде, вакыт бардыр инде. Менә әлбәттә сәяси тарихны Жужидан башлыйбыз. Жужиның мин сезгә менә бер тәкъдим итәр идем. Безнең Оксфорд белән эшләгән, шулай интернетта да бар, Золотая Орда мировой истории дигән китап бар. Ул Алтын Урданың соңгы бүгенге көндә иң яхшы китабы дип әйтә алабыз. Анда 44 галим дөньяда иң яхшылары катнашты. Анда менә бөтен сәяси тарих, бөтен ниләрне бирә алдык. Менә карый алсагыз, аны карагыз, инглизчәсе дә бар, тәрҗемә иттек. Без аны Оксфордта тәкъдим иттек. Менә анда Жужи буенча мин макале яздым. Жужи әлбәттә теге Шыңгызхан белән бәйле, Шингизилар белән бәйлисебез киләме? Ну, Ленар аңлаткандыр инде. Минем фикерем инде әлбәттә ул Шилегу малае, Миркитларныкы, чөнки Сокровенное сказание да Шыңгызхан картайгач хатыннары, хатын-кызлар дәүләт ярата, бүлешергә кем менә үлсәң кем була диләр. Ул инде дәшми, Жучи бит зур булырга тиеш. Шыңгызхан дәшми. Һәм ул вакытта ул Шагатай әйтә, ничек инде син бу Миркит маласына бирәсең киләмни? Әтисе дәшми. Аннан Кокосос дигән анда вәзире ул аңлата инде. Ул вакытта шундый заманнар иде, нишләп әниеңне ала әйтәсең. Бу менә семейный тарих дибез, гаилә тарихы. Андый әйберләр, андый тарихка һәм бик иртә фиксировать ителгәнгә булай гына кертеп булмый. Шыңгызлар аны чистартырлар иде ул дине. Чистартмаганнар. Бу иң беренче не инде. Шуңа күрә менә Жучи минем фикеремчә инде ул әлбәттә Шыңгызның гаиләсендә үскән, үз баласы итеп үстергән, әмма менә происхождениесе буенча шундый фикерем. Һәм ул соңыннан бераз читкә дә тибелгән, һәм менә ни өчен моны тукталдым? Жучи һәм аның уллары бер вакытта да Монголиядә яшәсәләр килмәгән. Качканнар алар аннан, метрополиядан качканнар. Мәсәлән, Шагатай үзенә олыс сөйләккәч, ул аны мин теге утрировать итеп әйтәм инде. Охотничьи угодья кебек караган Урта Азияны. Нитмәгән, ул хәтле үзенең улысы күчеп яши андый булмаган. Китай территориясына ул оныклары инде анда киткәннәр, Иран территориясына, уллары түгел. Ә менә Жучи баштан ук китә, Монголиядә яшәсе килми. Ни өчен? Гаилә теге вытолкнула инде. Менә ул аны сизгән. Ну, Жучиның бер яхшы ягы булган, аның күп балалары булган. Менә күп тарихта язалар инде менә 40 улы булган. Ул вакытта инде менә теге удалысны күрсәтер өчен. Ә менә Рашид ад-Дин үзенең Җамиат Таварихта 14 дип яза, Шуа Паджигана менә бу генеалогия китергән 15 баласын китерә. Менә бу 15 бала арасында Бату, Шейбан, Урда, Берке хан әлбәттә безнең теге Хим ханнардан ханнар. Соңына ул нәселләр китә һәм ике нәсел, ну, точно әйтеп әйтә алабыз, иң төпчек улы Тукай Тимур, Тукайлар, безнең Тукайда исем шуннан. Һәм Шейбан нәселе. Безнекеләр Тукай нәселе. Менә Казан ханлыгында безнең Кремльдә утырган барсы да аның Жучиның төпчек улының балалары, Тукайныкылар, Тукай Тимурилар. Менә бу ике нәсел китә, аның да сәбәпләре күп. Менә Жучи чыгып китә һәм ул вакытта экономиканың основасы төп әйбере нәрсә? Ганимет. Исламда да шулай. Ганимет, әйме? Басып аласың ниләр? Тем более булар күчмәннәр. Шыңгызхан Сися дигән Китайның төньягында, менә бу илләрне, Кытай илләрен талый, Урта Азияны бүтән уллары белән. Ә Жучи юк. Жучины җибәрә менә, син Себердә әйдә, шунда, әйдә, үз кешеләрең белән, әйдә сугыш. Кемнәр белән? Ну, юртылар куйган ярым факир күчмәннәр белән. То есть ул аны анда кулланмый. Аннан соң әйтәләр менә Жучи синең турда теләсә нәрсә әйтә, шәһәрне алганда каршы чыга. Бу да язмаларга тик кенә кермәгән. Шуны күрә алабыз, Жучилар чыгарылган. Жучиларның Жучи үлү белән яртысыннан күп өлеше алына Монголия кушылады. Сез тегендәрәк китәрсез, басып алырсыз. Һәм менә Жучилар битте дигәндә генә западный поход дип әйтәбез инде, Батыева нашествие дип безнең илдә күп әйтәләр инде. Менә ул вакытта Королтай карар кабул ителә. Ул Бату гына түгел, бөтен пан-монгольский, бөтен империя килә, бөтен армиясы белән. Менә шул вакытта Жучиларның дипломатиясе бар. Мин дә аның турында яздым. Менә мин күргәнем кадәрле дипломатия ничек булган. Жучилар аңлыйлар. Буларны бер көндә үк битереп ташларга мөмкин. Үзенең нәселләре, башка Шингизилар. Мәсәлән, Бату
жалобы яза үгедейге. Сенің улың, күйік, мені сен ертугер, сен хатын кыз, шулай деп айтты, мысқыл етті де. Бұлар әлі міне пир вақытында. Кішіге санамандар, төбен шытып қарағандар. Өтіріп ташлау бір нәрсе тұрмас еді. Соңынан өтірелер, жошинақлар өтіре. Ол ауыр бір саясат ішінде Батухан түшіншесі ойланып, илні зурайта. Һәм ул вақытта қарар бойынша, міне бұл бүтін Шыңғызи нәсіллеріне тиеш болған бұла, бұл территориялар. Міне мұнда Ингу нәсілінеке, мұнда Шағатайның өліші. Бату міне қазір кенеткене зур жерінің башында тұрды. Үгедей өліп кете. Үгедей өліп кеткеш, құрылтай керек, кімні хан етері керек. Ол Бату действующий армия башында. Әлбәтте, күйіклар, башқалар өз ғаскерлері білен кете, әмі көп армия Бату нейді. Кенеткене Бату күшлі бір фигураға айланып кете. Действующий армия қолында. Соңынан шундай yok ситуация Хулагу һәм Хубилайда булачак, Кытайда нейді. Действующий армия һәм империя жибере менә армия жиб, өзі кеше җитмей аннан. Арик буга Хубилайны җиңелми. Чөнки бөтен армияны җибәргән. Полководец соңа каршы чыккан. Менә Бату да шундый хәлгә килә. Һәм әлбәттә бер нинди мондагы җирләрдән дә ул аларга бүлеп бирми инде. Хотя менә Болгар территориясына әйтә алабыз, беренче ниләрдә әлбәттә калганнарга бирелгән. Тамгалар да алда күренә. Ул бик вакытлыча уйлаган гына аны Бату. Соңынан бу дәүләт утыра, әлбәттә дипломатиясе ниләр белән бара. Аңа гына карамастан, ул куюкка каршы гаскәр белән чыга. Соңыннан менә Жушины яратмаганнар Шагатай белән, үгедей бик кысылмаган, Мингу яраткан иң төпчек уллары. Бу нәселгә дә ничектер бирелгән ки, Бату соңыннан үзенең корылтайын үткәрә һәм Шагатай һәм үгедей нәселен үтереп бетерә. Бик әз генә берничә кеше генә кала. Бу нәселләр юкка чыгарыла. Менә Шагатайныкында соңыннан менә бу Шагатай булырга мөмкин. Юк Шагатай, үгедейныкында да шулай. Соңыннан бер-ике кеше Тибетка ташланганнар ниләр. Килә, кешеләр юк уже. Хайду бар мәсәлән. Аннан соң бу нәселләр бетә. Моны Бату бетереп ташлый. Һәм калдыра Мингу нәселен, һәм аларны каган ясый, үзе соправительгә әйләнә. То есть соправитель аңлыйсыз инде, ул бергә Монгол империясын идара итәм ди. Монгол империясы белән идара итми, үз илен көчләндерә. Көчләндерә, монда шәһәрләр коралар, дәүләтне көчләндерәләр. Һәм аннан соң Батуханнан соң бер проблема империяның белән уйнап ташларга уйлый. Улын Сартакны әнә китерергә, әмма менә барып чыкмый, ни өчен? Мондагы жуши һәм бекләр, алар белгәннәр, бу Батуның гына сәясәте булмаганын аңлый алабыз. Алар Беркәне дәүләт башына китерәләр. Беркәне китерәләр һәм Беркә мөселман. Менә Жушиның әйтәләр, мин ул версияны бик ошый инде миңа. Минемчә инде менә бу Харизмларның принцессаны ул алгач Жуши өйләнә һәм аның 3 баласы, өчесен дә ул мәсәлән шаганакларда әйтә, мин телим булар мөселман булсын минем бу балаларым. Һәм кормилец та мөселманны табыгыз дип әйтә. Версия күрәләр, әйтәләр инде Берке хан бүтәннәр хатын-кызларны имми, мөселман хатынын гына тапкач имә, бу мөселман икән диләр. Аның сәяси тарихын шулай аңлаталар. Менә Шыңгызилар бүтән Евразияны алды. Һәм алар информация бирә. Менә Сартак христиан, бүтән христиан килә дә, Сартак безнең кеше икән, аның белән эшли башлый. Нигә? Чөнки бу бит завоеватель, басып алучылар, әйме? Аларга менә бу халыклар белән контакт табарга кирәк. Менә кайсы бирләре мөселман, менә минем улларым мөселман. Алар менә теге дин өстендә менә шундый сәясәтче кешеләр булганнар инде, дөресен генә әйткәндә. Менә Сартакны христиан дигәч, әйтәләр, христиан димәгез, ул мавол дип әйтә. Бер яктан информация да җибәрәләр кебек, менә христианны инде әйтү авыр, нинди ни хәл ул христиан булган. Менә Берке хан чынлап та мөселман булганны күренә. Һәм Берке хан вакытында ук менә бу тарихка үз тарихын язалар. Мөселманнар үз тарихын яза. Үтәмеш хаҗида да аны без күрәбез. Мусульманизированная история дип әйтәм мин аны. Менә нәрсә өчен аңлар өчен генә тиз генә аңлатам. Накшибанди хәзрәтләре бар, әйме? 14-нче гасырда яшәгән, Тимур вакытында яшәгән. Хуҗа ахырлар бар соңыннан. Менә бүгенге көндә Накшибандиның последовательләре монда юкмы? Булса инде аларны тыңласагыз, Тимур Накшибандиның төз төбендә утырган. Баһаутдин Накшибанди шулай дисә, ул биткән инде, Тимур беркем дә түгел. Документларны карыйсың, Баһаутдин Накшибанди төрмәдә утырган, Тимурдан кирәген бир. Менә бөтенләй мөселманнар киресенчә яза. Мөселман өчен Тимур кем инде ул?
Багаутдин Нақшбанди булганда. Шулай бит. Монда да. Шуңа күрә Үтәмеш хаҗида да языла менә Берке хан бер үзе Хулагу гаскәрен җиңде, артында менә төрекләр аны популярлаштыра. Ул хулагулар килә, зур армия белән киләләр. Алтын Урданыкылар куркып калалар, бу хәтле гаскәр җыя алмыйбыз. Берке хан әйтә, карап торыгыз. Менә мин бер үзем сугышам алар белән. Әгәр җиңсәм, миңа килеп ярдәм итәрсез. Тау башына баса да бер үзе. Хулагу армиясына каршы Аллаһу әкбәр дип җигерә башлый. И тегеләр бөтенесе качышалар. Булар бөтенесен куып, әсир алалар, үтерәләр дә, нишләп качтыгыз? Аннан анда карадык, бер кеше килде дә, артында ул хәтле миллионны яшел чалмалы ниле мөселман гаскәри иде. Фәрештәләр килгән булышырга. То есть менә мөселманизированная история. Берке хан фәрештә гаскәре белән буларны җиңә. Аннан төрекләр ул версияны тагын әйтеп җибәрәләр. Менә бу мөселманизированная историялар, әйме? Кремида да ул бар. Берке ханның кызганычка каршы балалары булмый. Мин дидем, менә исламны үзбәк ханны өчен утырта. Проблема анда нәрсәдән килә. Менә бу Шыңгызый нәселләре килде, яңа династия утыртырга кирәк. Булган элита белән договориться итәргә кирәк, әйме, властьны тотар өчен. Шуннан соң һәркем властька килергә тели бит әле. Син бит әле яңа гына менә Шыңгыз күтәрелгән, шулай бөек нәселләрдән түгел. Исбатларга тиешсең синең, мин генә була алам дигәнең, әйме? Бүтән нәселләр күтәрелә башлый. Корылтай белән кабул итәләр. Исламда бит алай түгел, султан. Султанның улы утырачак хан булып билгеле инде ул, әйме, кайсы Бөтенесе итагать итәргә тиеш. Султан куштымы, ул Аллаһның нигә, әйме, халифәлектә шуннан утырыла. Дәүләтне көчләндерә. Менә идара системасын көчләндерә. Шуңа күрә Берке хан вакытында ук, әгәр дә уллары булган булса, минем фикеремчә инде, аның улларынан нәсел китәр иде, бу дәвам итәр иде. Берке ханның кызганычка каршы уллары булмаган, балалары булганын белмибез. Соңыннан берничә хан килә, алар да исламга каршы булмыйлар, я да кайсы мөселман, кайсы исламга килә, Тукта хан мәсәлән соңыннан килә. Әмма шуны күрәбез, Тукта ханның ил сөяр, ил басар төрле версияда әйтәләр, улын әзерләгән була, ул мөселман булган була. Менә Рашид ад-Диндан да без аны күрәбез. Ул үлеп китә кызганычка каршы, соңыннан арадан менә жошилар арасына алалар да Үзбәк ханны алалар. Үзбәк хан шундук исламга килми, аны исламга килә, менә Үтәмеш хаҗида шулай күрәбез. Ул бәкләре белән утыра торган булган. Менә бу шаманнар инде шундый теге бал эшертә торган булганнар. Менә бал савыты ошып йөри дә, килә дә, бал савыты сала да, мөгъҗиза күрсәтә торган булган. Бер көнне бу эшләми. Нишләп эшләми? Монда безнең урдада мөселманнар бардыр, алар булса җин киләлми, булыша алмый фәлән. Бу мөселманнан табалар да, аннан бахас китә, укый аласыз, тандырга керәләр. Фәлән мөселманнар җиңеп чыга һәм Үзбәк ханы исламга килә. Ул чыганакларда күрсәтелә, Үзбәк ханның башта мөселман булмаганы, соңыннан килә һәм бик тиз генә исламны утырта. Ни өчен? Үзбәк ханның килгән, әгәр дә каршы булмасагыз, мин утырыйм әле. Үзбәк ханның менә ни өчен исламны тиз утырта дип әйтә алабыз. Ул дәүләткә килгәндә Токбога дигән инде уйгур каршылар чыга. Ул вакытта иң беренче сүз кулланыла кара кеше. Кара кеше нәрсә дигән? Кара сөяк. Менә ягъни Шыңгызыйлар династиясыннан булмаган кеше. Дәүләткә килә яза. Дәүләт җимерелергә мөмкин. Шуңа күрә ул бик каты тырышып тиз генә исламны утырта. Бу дәүләтнең һәм җүши нәселенең сакланып калуы өчен бик мөһим әйбер булган була. Мә алдык, мәҗбүр итте, анардан түгел, ул дәүләт төшенчәсе белән төшенгән. Әлбәттә, бу мәсьәләдә мөселман миссионерлары, мөселман тарикатчылар әлбәттә булышканнар, аларның дине бит күтәреләме. Шуңа күрә нормаль, бөтен нәрсә берләшкән. Әлбәттә, бастыру да булган, мәҗбүр дә иткәннәр. Менә гарәп чыганакларында күрәбез, бәкләр килә, син ди безнең динебезгә карама. Син безнең сиңа ничек хезмәт иткәнебезгә кара. Үзбәк ханга карап тормый, барсында мөселман ясый. Мәҗбүр итә дип әйтгәндә. Карар кабул итә. Үтәмеш хаҗи һәм Габдуллафар Кремида әйткән бөтен Татарстан, ул вакытта Алтын Урдан алай атыйлар. Бөтен Татарстанны мөселман ясады. Ул вакытта бәк хан куштымы? Бетте ике төрле не юк, әйме. Менә Үзбәк ханның бу ни? Үзбәк ханнан алда булган Туда Мингу Тимурлар, алар менә барсы да Мингу Тимур вакытында без дәүләт менә талас курултайы була. Менә Үзбәк хан нәкъ менә ул яктан һәм
шәшәк аткан чор дип әйтеген һәр дәүләтнең үсү чоры бар. Менә пик бар, әйме? Пикта әйтә алабыз, 3 ханны китерә алабыз. Үзбәк хан, Җәнибәк һәм Бердебәк хан, аннан җимерелү башлана инде. Менә Үзбәк хан бик кызык шәхес, нәрсәдән аны әйбәт фиксировать ителгән. Иң кызыгы инде менә популяр өчен, сезнең өчен дә Ибн Батутаны укып карагыз. Ибн Батутаның 2 томлык книга, русчага бөтенесе кызганычка каршы тәрҗемәсе юк. Төрекчә белгәннәр төрекчәсе бар, гарәпчәсе бар, русча өлеш бар, Алтын Урда өлешенә күпчелеге кергән. Менә анда Үзбәк ханның сарайханда йөргәнлеген күрсәтә. Һәр җомга шейхлар янына килә. Үзе дә менә Абу-Бакр календарда да ул китерелә. Әлбәттә хан булган, дәүләт белән идара иткән. Мәсәлән, Латин чыганакларында күрәбез аның Европа миссионерларына да мөмкинлек биргән. Алыгыз, проблема юк. Диндән, бер яктан мөселман кешесе күрүкме инде ширкәвеннән башкасыннан күрүкме, иманы көчле булса, әйме? Икенче яктан бу бит бәйләнешләр. Ул вакытта төшенегез, Европада менә инквизиция, әйме? Миллионлаганны кискәннәр, менә теге күпчелеге өчен генә сөйләмим. Ә монда менә дин иреклеге. Килегез, бернинди проблема юк. Менә Үзбәк хан бу системаны удырта, артыннан Җәнибәк хан килә. Җәнибәк хан да шул ук системаны дәвам итә. Безнең менә бу мусульманизированный историяларда әгәр дә карасак, Бәркә хан ул Хәзрәти Әбүбәкер белән исемдә якын, нидәйме, китерелә. Үзбәк хан, Җәнибәк хан ул инде әлбәттә мөселман буларак тәрбия ителә баштан ук. Һәм менә ислам эшендә алып бара, аның заманында менә шәшәк ату, аны Хәзрәти Гомәр белән параллель китерәләр инде. Гомәр әл-Фарук бар бит инде, икенче халифабыз, әйме? Менә справедливый инде Хәзрәти Гомәрне дә әл-Фарук, әйме, икегә бүлгән. Справедливость, әйме? Хәзрәти Гомәр турында тарихын белүчеләр белә инде. Жесткий булган, справедливость өчен булган, әйме? Попробуй анда бер фитнә нигән уйлап кара, баш китә. Берәр ни булса, ул сразу әйтә торган. Я пәйгамбер, пәйгамбәрбез анда. Башын алыйммы кылыч белән? Шундый ни булган. Менә Җәнибәк хан вакытында шундан нитәләр. Нәрсәдән? Ул вакытта менә Иранны Алтын Урда сугышканнар, Алтын Ирандагы Шубан Мирзаның бузыклыкка бирелүе, үз кызына өйләнү, башка нәрсәләр, буларны китерә, ул аны җимерә. Һәм Җәнибәк гаскәренең менә барып җимергәнлеген, әмма җимерсә беренчедән запретлар куя, мөселманча тотканын үзен, һәм контрольсыз җимерелгәннәргә акча түли, җизияләр түли. Менә по крайней мере әйтә алабыз инде, шын-шынлап үзен мөселман гаскәре, мөселман нигендә калыпларында тота алган хан дип. Аннан соң килә Бәркә хан. Бәркә хан шулай дәвам иттерә. Тарихы кыска була, 2 ел ярым дәүләт башында тора. Кызганычка каршы дәүләт аның белән бетә, нәрсә белән бетә? Бер яктан үзенең холкы буенча, әлбәттә без әйтә алмыйбыз, ул нихәтле ул чыганаклар дөрес китерелә. Әмма менә ул бөтен туганнарын үтереп бетерә инде. Беренче чиракта бер туганнарын үтереп бетерә. Ул вакытта мин шуны әйтәсем килә, Үзбәк хан реформалар ясый һәм наконец-то менә Үзбәк ханнан аның уллары гына дәүләт башында торырга тиеш. Аңа кадәрле туганнар, дядялар, бабайлар, кем старшийрак дип әйтгәндәйме. Ә менә Бердебәк үтереп бетерә, үзенең улларын гына калдырып, үзенеке дип, Аллаһ шулай наказывает, үзенеке дә үлеп китә, үзе дә үлеп китә. Һәм карыйлар, менә хан булырга тиешле, бөтен уже общественный договор булды, әйме? 100 елга якын, 50-60 ел точно, әйме? Менә договорились, һәркем моны кабул итте. Ират бу нәселдән юк. Илне ничек идара итәргә? Андан соң килеп чыга, Җекилдебек диләр, ниләр үлгән улы мин дип. Менә 1359-да Бердебәк үлә, 1361-гә кадәр 2 ел буе халыкны алдап тоталар әле. Менә бу хан дип әйтеп. Бу нәрсәне күрсәтә, дәүләт системасы көчле булган ул вакытта. Менә барыбер династия кирәк бит ул заманның, әйме? Менә ул вакытта карыйлар. Ул вакытка инде Жучи нәселенең күп линиялар улларының нәселләре сакланмаган, төрле версиялар бар инде. Үзара булганда да, әйме, мәсәлән, Үзбәк ханда күп кенә нәселләрне бетергәнлеге аңлашыла. Менә кала 2 нәсел, Тукай Тимур нәселе һәм Шибан нәселе. Башта Шибан нәселен китерергә уйлар. Һәм менә 20 ел эчендә
шу алышлар вакытында сиясий кризис эчендә Алтын Урдада 25 хан дип әйтәбез инде. Бәлки 1-2 тагын өстәлер табылыр. Мәсәлән, нумизматика буенча ханмын дигәндә акчаны суккан исеме белән Улжай Тимур дигән мәсәлән. Язма әсәрләрдә юк. Бәлки 1 ай идара иткән, бәлки 1 атна идара иткән, белә алмыйбыз. Менә шундыйлар. Бу чуалыш заманы. Менә 25 хан Тукай Тимур һәм Шибан нәселеннән, бәлки кайсы берләре башка нәселдән дә әйтеп бетереп булмый. Менә чуалышлар була. Һәм менә бүген кешеләр ничек әйтә? Менә сыр нинди яхшы иде, әйме? Колбаса тәмлерәк иде, башка нәрсә, башка ностальгия бар, әйме? Көчле дәүләт идек, башка нәрсә. Ул вакытта да 20 ел бу чуалышлар ностальгия барлыкка килә. Менә идеология барлыкка килә. Үзбәк хан заманына кайтабыз. Аннан соң кайсы бер өлеше, менә бу бирәктә Шибан нәселе килгәндә, Көнбатыш Себернекеләр, без үзбәкләрбез, үзбәк ханның кешеләребез. Соңына ул этнонимга әйләнеп китә һәм үзбәк милләте барлыкка килә. Менә ул исем. Без үзбәк, бөтенесе әйтә, үзбәк хан заманына кайтырга кирәк, үзбәк хан заманына кайтырга кирәк. Һәм шул вакыт бер кеше чыга, ул Туктамыш, Гыясетдин Туктамыш, әйтә, мин үзбәк хан заманына кайтарам. Ул көчле хан була. Менә килгәч минем бездә бер нумизмат бар Петров. Менә акчаларын тикшерә, ханнар реформалар ясаганнар, әйме? Ни өчен реформа ясыйсың? Менә иске акчаны аласың да яңаны куясың. Яңа граммына кадәрле менә шушы үлчәм булырга тиеш. Менә төрле үзенең ниләр, экономиканы нитәр өчен реформалар кирәк. Туктамыш та реформа ясый, килү белән ясый. Менә Петровның шундый сүзе бар инде. Аның министр экономикасы менә бүген көндә шундый кемдер булган. Исемен белмибез, крутой мужик булган ди. Бөтен нәрсәне белгән ди. Менә белгән, алган, ул реформалар эшләгән, дәүләт аякка утыра. Туктамыш шундук югалткан җирләргә, бу безнең җир ди, монда казнаны түлисең, нитәсең, дәүләт башына утыра, илне көчләндерә, әмма ул вакытта бер проблема барлыкка килә. Менә бу шелковый путь дидек бит, әйме? Северный Нил, ул бөлгенлеккә төшкән. Проблема барлыкка килә, Тимур дәүләт корып маташа. Тимур менә Шыңгызилар нәселе, һәркем инде уже Чагатай улысы, Хулагу, бу системалар төшенчәсендә фикер йөртә, әйме? Ни өчен? Чөнки 200-250 ел бу система утырган. Тимур ул системаны җимерә. Нәрсә белән җимерә? Чагатай улысын корам дими. Теге улысларны берләштерәм ди, идеологиядә куллана, шунында ул элекке харизм дәүләте типындарак бер дәүләтне төзи башлый. Әлбәттә, янында башка бирәр, мәсәлән, Алтын Урданың галимнәре фәтва бирә, аны кафир дип. Һәм ул фәтва безнең Мөхәммәд Дияр, безнең татарларда 17нче гасырга кадәр Тимурны кафир итеп санаганнар. Шуңа күрә Накшибанди тарикатында кертмәгәннәр бездә. 17дән соң гына онытылып кертә башлыйлар. Тимур, дошманы иклан итәләр. Тимур менә бу шелковый путьны көньякка төшерә, Алтын Урда территориясыннан түгел, үз территориясыннан үткәрә башлый. Анда бердәм дәүләт, чуалышлар юк. Туктамыш илне берләштергәч, менә экономикасы бит кирәк хәзер аның, әйме, шәһәрләрне торгызырга кирәк. Карый Тимур дигәндә, дусмын, нәрсәмен, покровитель теләсән, әйме, үзенең сәясәтен алып бара. Шуңа күрә Туктамыш әлбәттә аңа каршы чыга башлый. Каршы чыга үзе генә түгел, коалициялар кора башлый. Ибн Тагрибир дигән гарәп ел язмасында бу коалиция турында яхшы итеп языла, кемнәр кергәне, 7ләп ил кергәне, мәсәлән, мәмлүкләр, Кади Бурханыддин, мәшһүр шигырь язучы Кайсәри Эретна дигән дәүләт булган инде. Аның башында татарлар кергән, Хулагу татарлары только. Госманлылар, ак куенлы, кара куенлы менә бу системалары һәм Моголистан дигән менә бу Чагатай улысының бүгенге көндә казахларның бабалары дип әйтелгән старший жуз дип әйтелгән көньяк нәдә Моголистан һәм Кыргызстан территориясе менә Моголистан булган. Алар бөтенесе берләшәләр дә коалиция коралар. Тимур һәрберсе белән хатлаша башлый, мәсәлән, Госманлылар белән булган хатларын мин цивилизацияның хәзер хәтерләйм, 8дә микән ул хатлар бар. Мәсәлән, әйтә, Госманлылар башта аны мыскыл итеп хат язалар. Ул мин күрсәтермен сиңа, килермен. Госманлылар әйтә, ой, моны без түгел, безнең якыннарыбыз ялгыш бу хатны язганнар. Әкрен-әкрен психологик басым бара. Тимур бер яктан әйдә бергә булыйк дип. Мәсәлән, әйтә, мин
Сирияга каршы барам ди, Алтын Урдага әйтәйм. Мәсәлән, шундый ул ягы да булган. Тимурның әлбәттә һәм әлбәттә гаскәри яктан көчле булган. Әмма шул ук вакытта ике зур сугыш 1391 Кондурча, менә Самара Татарстанның өлеше әзрәк керә. Шул җирдә сугыш була беренчесе. Икенчесе 1395-95тән соң менә Болгарга да бәлки килеп җиткәннәр дибез. Укекка хәтле килгән инде. Тимурның армиясе килә һәм шуны әйтергә кирәк, икесендә дә Туктамыш җиңелә нәрсә белән эштән сатылалар. Менә беренчесе әлбәттә 1391дә Идегәйнең сатлыгы белән. Алтын Урда гаскәрләре, менә ул вакытта гаскәр системасы, бәлки Ленар аңлаткандыр, ярымай шикелле, менә мондый түгәрәгәйме. Сул кул бар, уң кул бар, урта бар, арьергард, алда карауллар. Татарларның урта сугышка барада ложное отступление күп вакыт әйме. Әгәр ышанып куып китсәләр, менә бу канат икесе дә кошаклый дала да окружение каласың. Ышанмасалар, урта сугыша, уң канат, сул канат сугышканда әйләндереп ала, тагын окружение да каласың. Тимур моны белгән була һәм үзенең системасын кора. Харпуш, кирпе системасы дип җиденегә бүлә. Нәрсә иң беренче әйбер автономный. Менә һәр кул корпусны куйганда алда көчлерәкләр тора, артта көчсезрәкләре тора, кырыйлар менә шулай алынга. Гел автономный булыр ди. Чөнки һәр вакыт окружениедә калачагын аңлаган була. Менә ул система белән кора һәм Тимурны әсир ала язалар. 1395тә. Кызганычка каршы анда да сатлык ян була, Актау менә сатлык сата, ярты армияны алып китә 2 көн буе ниткәндә. Туктамышның шунда бер кызык сүзе бар. Син ди менә без душманны җиңдек инде. Сабыр ит инде язгана. 1 көн сабыр ит. Син ди менә каяда сукыр йөргән кебек йөрисең бүген көндә. Ил китә бит. Әйдә түз инде. Юк, түзмим, китә. Төркия территориясына Эдирнәгә китә. Менә бүген андагы Эдирнәдә бик күп татарлар. Госманлар элитасын кыралар да халыкны тараталар. Ышанмыйлар чөнки. Менә Туктамыш җимерелә, Тимур бик каты җимерә, монда аннан соң үзе хан калдыра. Менә бу иң зур шуалыш булганыш, чөнки читнекеләр бердән керә. Икенчедән эштә. Менә Туктамышныкы идеология булган. Үзбәк хан заманына кайтабыз, илне көчләндерәбез. Аның улларын бөтенесен берәм-берәм үтереп бетерәләр. Туктамышның нәселе калмый. Niye? Çünkü ideoloji kurkunu şeydir. Kim için? Менә бу җимерүче, шылганышчылар өчен куркыныч şeydir. Туктамышның бөтен улларын үтереп бетерәләр, идегә яклылар. Анда беренче биттеме? Ну, моның белән шунсы да битте. Нәрсәне әйтәсең килә? Менә Туктамышның туганы Ишкиле Хасан, Ишкиле бездә бер тәрҗемә иткән Пьяный Хасан дип юк, Ишкиле Хасан, внутренний Хасан дигән кебек. Менә аның нәселеннән Крым һәм Казан ханнары китә. Менә ил шуның белән бүлгәнләр. Алтын Урданың сиясәт тарихының кызык, әмма кыска. Бай, Византия, Индия, менә аннан кыз алганнар, андый ниләр Ибн Баттутада менә күрә аласыз. Шуңа күрә укыгыз, кызыксыныгыз. Сораулармы, ничек? Буларны ничек таратабыз? Кемнәргә? Без шул дәресләр беткәчкән тарихыбыз безнең башында без аны иң яхшыларга, иң яхшыларга таратырсыз. Бер флешка калган китаплар. Флешканы бөтенсенә таратырсыз. Юк, флешка берәү генә, анда безнең институтның вариантта булган материаллар. Олар интернетта бар инде, ну, карагыз. Яхшы, рәхмәт. Ничек сораулар нәйләр булмы или битерәбез? Булса бер сорау. 10 минут бар ди. Ну, сораулар юк. Я яхшы аңлаттым, я бер нәрсә аңлашылмады. Икесенең берсе.